Исәнсез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда атна яңалыклары тапшыруы сезнең белән мин, Рәмилә Хәмидуллина. Балалары мәктәпкә 6 яшьтән керә торган гаиләләр һәр балага 10 000 сум күләмендә акча алачак. Бу хакта Россия президенты Владимир Путин хөкүмәт әгъзалары белән киңәшмәдә әйтте. ТАСС агентлыгы хәбәр иткәнчә, дәүләт башлыгы кабинет әгъзаларының игътибарын әлеге документның башлангыч текстында балаларга агымдагы елның мартына кадәр 6 яшь тулган гаиләләргә генә матди ярдәм алу мөмкинлеге булуына юнәлтте. РИА Новости агентлыгы хәбәр иткәнчә, Путин вице-премьер Татьяна Голиковага мөрәҗәгать итә. Хезмәт министрлыгы эшләгән указ проектында бу акча 1 сентябрьдә мәктәпкә баручы балаларына агымдагы елның мартында 6 яшь тулса түләнәчәк дип билгеләнгән. Март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь ди ул. Хәзер республика җитәкчелеге алдында төп бурыч коронавирустан вакцина ясатырга теләгән кешеләр өчен уңайлы логистика оештыру. Бу хакта брифингта Татарстан президентының матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова әйтте. Татарстанда вакцинациянең өстәмә пунктлары булдырыла һәм кичәге көннән башлап мондый пунктлар метро станцияләре янында да эшли башлады. Анда вакцина ясатырга теләгән кешеләрдән чиратлар җыелды, диде Галимова. Дәүләт һәм республика өчен төп бурыч кешенең коронавирустан вакцина ясату өчен теләсә кайсы җирдә һәм теләсә кайсы вакытта мөмкинлеге булырлык итеп шартлар тудыру, вакцинация темпларын арттыру бурычы тора. Россиянең күпчелек субъектларында эпидемиологик вәзгыятьнең ничек үсүен күрәбез, диде ул. Вакцина кайтарылу белән Татарстанда вакцинация пунктлары саны артачак. Шулай ук гражданнарга үз вакытында мәгълүмат җиткерү өчен дәүләт хезмәтләре порталында да барлык шартлар да тудырылган. Азнакай районына эш сәфәре белән авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов килде. Кунак районда азык әзерләү процессы белән танышты. Аннан терлекчеләр бәйгесендә катнашты. Ел саен Азнакай районында аппарат ярдәмендә сыер савучы операторлар һәм терлек үрчетү технологлары ярыша. Бу үзенә күрә терлекчеләр өчен зур бәйрәм. Туларак Эльмира Шәрифуллина материалында. Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин белән берлектә алар басу кырларда эш барышы белән таныштылар. Һава торышлары кырыс булуга карамастан, Балташ авылы басуларында эш гөрләп бара. Һәр эш график нигезендә җиренә җиткереп башкарыла. Әмма ләкин басуларга кырларга яңгыр кирәк. Җирдә дым юк. Мондый хәл район җитәкчелегендә борчый. Чынлапта быел бик авыр ел безнең өчен. Авыл хуҗалыгы өчен бигрәк тә вакытында инде язгы кыр эшләрендә башлап җибәрдек. Республикада иң беренче булып бөтен агротехник мероприятиеларны да үтәдек. Менә кызганычка каршы соңгы шушы бер айда яңгырлар юк. Менә 10 мм яңгыр яуды. Бу инде ай ярым вакытында кирәк безгә 40-50 мм яңгыр. Менә шуңа күрә инде безнең хәзер азык әзерләүгә керештек. Күреп торасыз, бу инде арыш басуы, Союз Агро оешмасында бүген менә арышларны йыгып синажга сала башладык. Чөнки азык безнең җитмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә инде без менә сөйләштек тә, шушы арышларны синажга салырга дип сөйләштек. Хәзер инде күп еллыкларны да чаба башладык һәм инде синажга сала башлыйбыз. Тизрәк беренче укосын алып, теге барыбер яңгырлар явыр дип ышанабыз инде. Икенче укосы, өченче укосы булыр дип өметләнәбез. Шуңа күрә инде безнең төп бурыч хәзер булган нинди зеленый масса бар. Шуны җыеп синажга салырга кирәк. Безгә район буенча яхшы итеп кышлату өчен малларыбызны 100 000 тонна синаж кирәк, 100 000 тонна силос кирәк һәм 25 000 тонна печән кирәк. Безнең менә 35 000-нан артык мал эремегезле терлек, бу инде халыкның малы белән бергә һәм инде нинди менә агрофирмалар, нинди мегафермаларыбыз бар. Анда инде ел дәверендә синаж белән ашатырга кирәк. Запаслар да бар узган елгы. На самом деле, выход из положения дип әйтәбез инде. Бәйенкендә сыерларны ашатмыйча калдырып булмый. Бөтен булган үзләренең азимуй арышларын алар бәйенкендә ямага салалар. Бу калган районнарга да тиз генә мобилизация итәргә кирәк. На самом деле, һава торышлары яңгырлар бик күренмәй. Калган районнарда да бу әйберне тиз генә мобилизация итеп, кая нинди масса бар, бөтенсен ямаларга салырга кирәк. Обязательно сыерларыбызны ач калдырырга ярамый обязательно.
Шулай ук Ленар Гарипов Таллы бүләк авылы механизаторлары белән дә очрашты. Техниканың торышын карап чыкканнан соң, авыл хуҗалыгы эшчәннәренә уңышлар теләде. Эшлекле сәфәр кысаларында Агросила, агрофирма Азнакайның сөт комплексы төзелеше буенча инвестицион проектны тормышка ашыру барышы каралды. Алга таба делегация Тымытыга авылы җирлегендә оештырылган сыер саучылар һәм авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре бәйгесенә юл алды. Ел сайын уздырыла торган мондый бәйге быел да зур оешканлык белән узды. Район башлыгы һәм министрлыктан килгән кунак барлык авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен зур бәйрәм белән тәбрикләделәр. Көненә 150 тонна сөт савалар бәйгендә. Елдан ел, менә Марсель Сфарович үзе әйтеп китте, елдан ел сыер саны да артып килә, елдан ел сөте дә арта. Шушы уңышларыгызга карап, без дә бик шатланабыз, бик зур рәхмәтләр әйтәсебез килә. Сездән бик күп тора. Сезнең куллардан безнең результаты, безнең өлеше дә бик күп тора. Шуңа күрә бу бәйрәмегезнең сезгә уңышлар телисем килә. Һәрберегез үзегез бу бәйрәмдә үзегезнең уңышларыгызны дөрес итеп күрсәтегез. Нәтиҗәсенә карата зур бүләкләр белән әзерләгәннәр, на самом деле, Марсель Сфарович. Күп еллар тырыш хезмәт куйган алдынгыларга, юбилярларга мактау кагазлары, бүләкләр һәм медальләр тапшырылды. Менә бөтенесе мин эшләгәндәге алдынгы терлекчеләр һаман алдынгы булып баралар. Рәхмәт аларга, бәяркәләргә бик зур рәхмәт, аларның хезмәтенә уңышлар телим. Тантана район мәдәният сарае артистлары катнашында матур концерт номерлары белән үрелеп барылды. Чарада төрле спорт ярышларында көч сынашу да булып узды. Һәм инде иң әһәмиятлесе сыер саучылар арасында уздырылган конкурс. Бу бәйгегә районның иң тырыш, хезмәт сөючән алдынгы сыер саучылары катнашты. Алар бар көчләрен биреп, үзләрен аямыйча җиңүгә омтылдылар. Ярышта барысы 21 сыер саучы, 18 технолог катнашты. Район советы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шамсетдинов барлык конкурсантларны, авыл хезмәтчәннәрен зур бәйрәм белән котлап, алга таба зур уңышлар теләде, гаилә иминлеге теләде. Һәм ниһаять көтеп алынган минутлар җитте. Ярыш нәтиҗәләре буенча беренче урын Резида Газиевага бирелде. Ул агрофирма Азнакай җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең Татшуган авылы җирлегеннән. Ярышларга алдан әзерләнергә кирәк. Ай ярым менә әзерләнәбез, өйрәнәбез. 2004 елдан бирле бер группада 60-дан артык сыер савам инде. 2 елга бер тана өйрәтәбез. Сыер сау авыр, конечно. Но заманалар үзгәреп тора, җиңеләеп тә китә, менә молокопроводлар киләделәр бу елларны инде. Җиңелрәк, кулларга җиңелрәк. Аппарат ярышына инде ай ярымнан артык әзерләндем. Әзерләнеп кулны шомартырга кирәк, бүтәнчә ни юк. Ярышта җиңеп булмый. Технологлар бәйгесендә беренче урынга агрофирма Азнакай җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең Сәпәй авылы җирлегеннән Илнур Төхвәтуллин лаек булды. Җиңүчеләргә һәм барлык призерларга дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Бөгелмәдә Татнефть компаниясының Сәдәтле балалар программасы белән берлектә мәктәп укучыларын бүләкләү тантанасы булып узды. Чарада халыкара һәм Россия республика күләмендәге олимпиадаларда җиңүче призерларны зурладылар. Укучыларга 25 һәм 15 мең сумлык сертификатлар тапшырылды. Тулырак махсус хәбәрчебез Айгөл Шрафиева дәвам итәр. Әмир Мусин кичкенәдән табигатькә гашык. Шуңа да әйләнә-тирәне өйрәнү фәне буенча Россия күләм олимпиадада призер исемен яулаган. Биология, химия һәм физика фәннәре белән якыннан таныш. Мәктәпне алтын медальгә тәмамларга хыяллана ул. Мин бу ел беренче мәртәбә тин буенча олимпиадада катнаштым. Ул Түбән Новгородта үтте. Мин анда бик кызыклы иде, күп кешеләр. Аннан соң мин беренче мәртәбә катнаштым и беренчедән призер булдым. Призер булып чыктым. Татарстанның сборныйсында 2нче урын алдым. 10нчы сыйныфлар арасында. Миңа бик ошады олимпиада. И киләсе елда да мин катнашырга телим. Әмир кебек Россия күләм халыкара олимпиадада җиңүчеләр Бөгелмәдә 8. Кемдер мордва, чуаш, татар теленнән алдынгы, кемнәрдер физик культура һәм иҗатта көчле. Мәгариф идарәсендә узган тантанага килүчеләр арасында аларның укытучылары да бар. Раиса Иванова мордва теле белгече, аның укучылары ел сайын призерлар исемен яулый икән. В этом году победитель Быел мордва теле буенча республика олимпиадасында 11нче мәктәптән 2 укучы җиңде. Призерлар 8нче мәктәптән һәм 2нче лицей укучылары. И лицей номер 2.
Республика күләм олимпиадада җиңүчеләргә Татнефть җәмгыятенең Сәләтле балалар фонды исеменнән почет грамотасы 15 000 сумлык исемле сертификат тапшырылды. Россия һәм халыкара бәйгеләре җиңүчеләре исә 25 000 сумлык сертификатка лаек булды. Поощряются ребята за особые успехи. Бөтен Россия күләмендәге предмет олимпиадаларында җиңүче балаларны котлыйбыз. Шулай ук Татнефть спорт һәм техник иҗат юнәлешендә алга баручыларны, фәнни конференцияларга баручыларның юлларына спонсорлык ярдәм күрсәтә. Научно-практические конференции. Тантана азагында берләштерелгән фотосессия. Балалар һәм педагоглар фото артына 2021 елның май айы дип язып куячак. Ширмешән районының Туймәт авылында татар халкының милли спорт түрі көрәшебезнең легендасы пәһлеван Ильяс Галимовны искә алырга җыелдылар. Истәлек көнендә 3 июньдә хөрмәтле кунаклар Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Республиканың көрәш федерациясе җитәкчесе Марат Әхмәтов, Ширмешән районы башлыгы Дәүләт Шинфердинат, Татарстанның көрәш федерациясе башкарма директоры Равил Хайруллин, Ильясның гаиләсе, авылдашлары катнашты. Көрәш дөньясында Ильяс исемен ишетмәгән, аның җиңүләре, дәрәҗәле исемнәре белән таныш булмаган кеше бик сирәктер. Ильяс Галимов татар көрәшенең легендасы, үрнәк әти, гаилә башлыгы, оста көрәшче, дөнья чемпионы. Тормышы, эше, аның йөрәге һәр вакытта да милли спорт төре белән бәйле булды. Һәр эшенә бик җитди, зур җаваплылык белән карады. Искиткеч киң колачлы, бай күңелле шәхес иде. Ул кая гына барса да татар халкының бөек шәхесе, чын батыр улы буларак барлык кешенең дә күңеленә кереп калды. Бик күп яшь батырлар аңа карап, киңәшләрен истә тотып, зур уңышларга ирештеләр. Көрәш сөючеләр аның оста, матур алымнарына гел сокландылар. Бүген дә без Ильясны гел искә алып, аны яшь көрәшчеләргә үрнәк итеп куябыз, диделәр хөрмәтле кунаклар. Аның исеме мәңге онытылмас, чөнки ул милли көрәшебезнең чын легендасы. Шуның белән тапшырыбыз ахырына якынлашты. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыкларны алып килүен теләп, мин Рәмилә Хәмидуллина һәм монтажер Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз.